Сез, кадерле дуслар, музыка сөючеләр, бәйрәм белән! Добрый день! Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемые поклонники музыки Салиха Сайдашева! Мы рады приветствовать вас сегодня на солнечной Сайдашевской поляне. Сөекле композиторыбызның данлыклы Совет армиясе маршы бүгенге Сайдаштанга булган сәяхәтебезне ачып җибәрде. Ничә еллар инде без бу изге урынга килүне сагынып көтеп алабыз. Чөнки монда узган һәрбер бәйрәмебез үзенең үзенчәлеге белән үзенә тартып тора. Ә инде матур Идел ярында яңгыраган музыканың иң кадерлесе ул татар профессиональ музыкасына нигез салган сөекле композиторыбыз Салих Сайдашевның иҗат җимешләре. Особенностью сегодняшнего праздника является то, что он проходит в рамках Года культуры. Ул гына да түгел, быел Казан шәһәре Төрки дөньясының мәдәни башкаласы булуы турында да игълан ителде. Шуның өчен бүгенге бәйрәм программасында тугандаш төрки халыкларының да музыкасы яңгыраячак. Үз чиратында бу инде халыклар дуслыгын ныгыту өлкәсендә тагын да бер матур омтылышны күрсәтә. Кадерле дуслар, ә хәзер сәхнәгә тантананың хөрмәтле кунакларын чакырабыз. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгының сәнгать бүлеге мөдире Дилия Флюр кызы Хайрутдинова. Татарстан Республикасының Югары Ослан муниципаль районы хакимияте башлыгы Марат Галимҗан улы Зиятдинов. Һәм Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Наил Дунаев. Рәхим итегез, хөрмәтле кунаклар. Пожалуйста. Дилия Флюровна, вам слово. Хөрмәтле кунаклар, сәнгать сөюче дуслар, добрый день, дорогие друзья, уважаемые поклонники музыкального искусства, творчества великого татарского композитора Салиха Сайдашева. От имени Министерства культуры Республики Татарстан я приветствую вас в этом замечательном месте, в этом живописном, красивом месте на празднике с таким удивительным названием Сайдаштанга сәяхәт. В этот солнечный день в наших сердцах царит свет и тепло, как и в музыке Салиха Сайдашева, который излучает солнце, красоту, эстетику духовных музыкальных традиций татарского народа, которая несет в себе оптимизм и жизнелюбие, которые были так свойственны этому талантливому композитору, музыканту и дирижеру. Этот праздник особенно значим в нынешний год, в год культуры в Российской Федерации и Республике Татарстан, а также в год 75-летия Союза композиторов Республики Татарстан. Можно сказать, что музыка Салиха Сайдашева любима тысячами и тысячами слушателей, и любовь эта не имеет границ. А вклад Салиха Сайдашева в татарскую музыкальную культуру невозможно измерить ни годами, ни количеством произведений. Его творчество — это основа, фундамент татарской профессиональной музыки, которая и сегодня является источником вдохновения для современного поколения слушателей, композиторов, музыкантов, является образцом беззаветного, бескорыстного служения искусству и народу. Сегодня мне хотелось бы поблагодарить всех организаторов, участников конкурсов этого праздника, руководство Верхнеуслонского района, а также всех жителей села Кызылбайрак за трепетное, бережное отношение к памяти великого композитора Салиха Сайдашева. И пожелать вам отличного настроения, творческого подъема, энтузиазма, вдохновения. Всем нам, участникам и артистам этого праздника, незабываемых эмоций и ярких впечатлений. С праздником! Бәйрәм белән! Уважаемые земляки, дорогие гости, Нам очень приятно видеть вас здесь. Нам очень приятно очередной раз организовать фестиваль творческой интеллигенции. Есть повод, есть тема. И хотелось бы, чтобы мы эту традицию поддерживали на долгие годы. И чтобы каждый год все становилось интересней, привлекательней и краше. Всем спасибо, что, несмотря на выходные дни, нашли возможность приехать, посмотреть, поучаствовать. Потому что человек силен не только физически, но человек должен быть еще силен духовно. Культура, которая нам позволит пережить все наши непонятные явления. Когда мы вместе, мы становимся сильнее. Поэтому я еще раз поздравляю, желаю, и чтобы все было спокойно. Спасибо всем. Хөрмәтле, кадерле туганнар, тамашачылар. Бүген якты көн, шушы якты көн белән сезне тәбрик итәм. Бүген Сәйдәш көне. Бу данлыклы Сәйдәш аланына, Сәйдәшне данларга, аның музыкасын тыңларга, аны хөрмәт иткән күпме халык килгән. Рәхмәт сезгә барыгызга да шушы Сәйдәшне данлаганыгыз өчен. Бу алан, бу безгә таныш алан. Бу Сәйдәш аланы, монда аңа таш куелды, памятник куелды, ул монда ял иткән, ансын сөйләрләр. Ләкин бу аланны яңадан торгызырга, шушы ташны куярга монда әлбәттә Мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәт Татарстанның һәм Югары Ослан администрациясенә шушыны оештырган өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм әлбәттә инде Галиәсгар Камал театрына. Чөнки бу эшне башлап җөрүдә, оештыручыда Галиәсгар Камал театры булды. Һәм аның мәрхүм директоры Шамил Закиров башлап йөрде. Ул булды яу башы. Рәхмәт урыны җмахта булсын. Бәйрәм котлы булсын. Шат булыйк, музыкантлар гөрләп торсын. Бәйрәм шулай гел шаулап барсын. Бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, хәзер без хөрмәтле кунакларны Салих Сәйдәшевнең истәлек ташына